Сезгә ямьлек эшләр теләп, чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез һәм матур теләкләр язылган котлау хатын иясенә җиткерәбез. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүчеләр. Сезгә күрше Теләче районыннан хат язабыз дип башлана безгә килгән котлау хаты. Хат язуыбызның сәбәбе бүген, ягъни 18 октябрь көнне Олы Тиләҗе авылында яшәүче кадерле әниебез Хәбибуллина Минниса Нургаян кызының 55 яшьлек юбилее. Хөрмәтле юбиляр, Минниса апа, сезне инде зәңгәр экраннар каршына тагы да якынрак чакырабыз һәм якыннарыгызның матур теләкләрен тыңларга дәшәбез. Газиз кешебез, кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез, әбиебез. Шушындый зур һәм якты бәйрәмен көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Син безнең өчен иң кадерле олы зат. Син әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Син, әни, һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы үрнәк. Син бар туганнарны, балаларны, оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Син, әни, гомер уртасына якынлашкан гап-гади хатын кыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганда да әти белән сиңа авырлыклар аша күтәргә туры килгәндер. Хәзер дә Аллаһы Тәгалә сынауларны бер-бер артлы биреп кенә тора. Син аларны сабыр гына җиңә киләсең. Туганнарыңа, якыннарыңа мәрхәмәт һәм игелек кылып, тормыштан ям табып, аны башкалар белән уртаклашып, уңышларга куанып яши беләсең. Җил давылдан саклап, кадерләп һәм яклап, назыңа төреп син үстердең. Күлмәкнең матурын, аш суның тәмлесен безгә син кидердең, пешердең. Тормышның михнәтен, борчуын, шатлыгын һәр кайсын син тигез күргәнсең. Бирешми сынауга, түзгәнсең барына. Сабырлык тәмен син беләсең. Әнием, күз нурым, бәйрәмен көнендә телибез теләкнең изгесен. Гаделлек үрнәге, ачык йөз, киң күңел, бар яктан син безгә өлгесең. Әнием, күрәсең, кызчыгың инде дәү, янымда балалар гөш килә. Сезнең күк, безнең дә йөрәкләр һәр вакыт балалар сау булсын диеп тибә. Башлары туңмасын, тамагы тук булсын. Аңлыйбыз без хәзер барында. Мин ана, тик синең өчен мин, әнием, кызчыгың бит әле һаманда. Энемә һәм миңа сөекле әнисең, әтинең тояныр юлдашы. Кияүгә әби син, киленгә кайнана, ярата, үз итә барысы. Ярдәмчел кодагый, апа һәм сеңел, ишегең гел ачык һәр кемгә. Теләгең, киңәшең, җылы күз карашың безгә дә бик кирәк әле дә. Бәйрәмен көнендә теләкләр бер, әни, авырма син, бары исән бул. Әти белән бергә туган уябызда елмаеп син безне көтеп тор. Үзебез әти әни булгач, баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чынлап та, бала гомернең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Без дә ничә яшьтә генә булсак та, сезнең өчен һәр чак бала булып калабыз. Бала чакка вакытлы гына булса да кайту бәхетенә дә без дөньяда сез яшәгәндә генә ирешәбез. Бу бәхетне әле бик күп еллар тоярга, бик күп еллар әти әни диеп назлап, дәшәргә язсын. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Гомерләрең озын булсын, әни, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Кадерле әниебез, алдагы гомер елларында балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әти белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, хәерле, бәрәкәтле гомер кичерергә язсын. Безгә биргән ныклы тәрбиягез, төпле киңәшләрегез, балаларыбызны тәрбияләшергә булышканыгыз өчен мең-мең рәхмәт сезгә. Сине яратып, кызың Алинә, улың Рәмис, кияүең Марат, киленең Руфинә, оныкларың Сәид, Бәхтияр, Хәят, Раяна. Бу теләкләргә әтиебез Искәндәр, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың да кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Хөрмәтле юбиляр, Теләче районы Олы Тиләҗе авылында яшәүче Хәбибуллина Минниса Нургаян кызы. Сезне чын күңелдән 55 яшь тулган туган көнегез, юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Иң мөһиме, Аллаһы Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек бирсен. Иң зур байлык нәкъ менә шул бит. Һәм инде алга табада тигезлектә балаларыгыз, оныкларыгыз янәшәсендә һәр кемнең хөрмәтен казанып сезгә алга таба матур гомер кичерүләрне насыйп булсын.
Ә хәзер матур җыр бары тик сезнең өчен яңгырый. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Рәхмәт сиңа әнием, рәхмәт диям, мине саклап яклап үстердең. Кырау төшермәдең, сындыртмадың, көчле булды пекен күрдең. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Көндә елмаюлы караш белән бүләкләдең иртә кичләрен. Иман нуры кыдрәт, зур көч бирдең, чынга ашсын дип теләгем. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Биргән киңәшләрең күңелемә җылы урын табып урын аша. Кылган дугаларың ак нур булып, йөрәгемә килеп тоташа. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа Җырлы бүләк тапшыру шуның белән ахырына якынлашты. Алдагы көннәрдә дә хөрмәтле телевизор караучылар, без сездән якыннарыгызны тәбрикләп язган матур котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне күңелле итеп бергәләп үткәрик. Бүгенгә инде чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз, ялларыбызны күңелле үткәрик.